Шундай кызык сорау биргәннәр. Ошы төркемдә катын кызлар да тавыш хат, ягъни аудио халалар шул дөресме? Әлбәттә дөрес. Катын кызларның тавышынан бары тик тавышынан гына куркып дигән нәмә ислам динендә юк. Әгәр катын кызлар аны шул үзләренең тавыштарын беләгез бит инде, Алла Таала уларның тавыштарын матур итеп яраткан ирҙәрҙеке һымак түгел. Ана шул тавыштарының матурлыктарын ниндидер фитнә өсөн кулланалар икән. Әлбәттә, уларның ана шундай кылыктары, гамәлдәре гөнаһ була. Ләкин ябай һөйләшү, катындар үзләренең тавыштары менән ябай һөйләшү өсөн кулланалар икән. Бында берендәй дә гөнаһ түгел. Булмаган ердә Кардәштәр, ниндидер фитнә я гөнаһ эзләмәгез, үзегезнең тормышыгызны катмарлаштырмагыз. Сахабалар заманында сахабалар радиллаһу анһум, Алла Таала улар менән риза булсын, үзләре сахаба катындар менән һөйләшкәндәр, бер-бирләренә һорау биргәндәр, улар бер-беренә җавап биргәндәр, гыйлем аралашканнар, гыйлем бүлешкәндәр, инде ниндидер эшләр алып баргандар. Шуға теге катын кызның тавышы гына ла куркыныс дип әйтү, әгәр фитнәгә кулланылса, куркыныс. Ләкин бары тик ниндидер катыннарның һөйләшүе генә гөнаһ дип әйтү дөрес түгел.